Казан бүтін татарларның мәркәзе. Аның сабан тойы да башка сабан тойлардан айырылып тора. Быел оештыручылар аны барлык гореф-гадәтләргә туры китереп үткәрергә һәм борынгы йолаларны күрсәтергә җыена. Кунакларга төп шарт Милли киемнән килү иде. Шортны яшьләр дә, өлкәннәр дә, җитәкчеләр дә үтәгән. Рөстәм Миңнеханов, Илсур Метшин Түбәтәйдән килде. Ләйлә Фазлыева милли күлмәктән. Кунаклар арасында колфак, изүгә өстенлек бирүчеләр шактый күп иде. Республика районнары әзерләгән ишек алларында да борынгы киемнәр, кул эшләре күргәзмәсе тәкъдим ителде. Арчалылардан Татарстан рәисе читекләр белән кызыксынды. Музейдан алып килгән чүәкнең яңа формалары бар. Менә казанский, татарский шов. Бу элеккәгесе инде. Саврач, моның колодкаларда юк бу, теге элек кулдан эшләнгән. Кукмара районы ишек алдында Рөстәм Миңнехановка борынгы татар өен күрсәттеләр. Элеккеге вакытта пешерелгән сый-нигъмәтләрне тәкъдим иттеләр. Монда ук бурай бәлеше пешә. Борынгы ризыкка нәрсәне күпме саласын аш-су осталары аңлата. Онтылмасын өчен менә яшьләргә күрсәтәбез шушындый ризыклар булган безнең дип. Элек шуны пешергәннәр бәйрәм саен. Милли ризыгыбыз чәкчәкнең иң зурысын Яшел Үзән районы ишек алдында пешерделәр. Татарстанда яшәүче милләт вәкилләре санына туры китереп 173 кило ясаганнар. Менделеевский районы осталары рекордлы зурлыкта бауырсак пешергән. Татарстан районнары ишек алларында борынгы кәсепләргә дә игътибар биргәннәр. Менә чигү-чигәләр, тукыма тукыйлар, кунакларны тәнкә сугу серләренә дә төшендерделәр. Шунда сугабыз да, килеп чыга шунда тәнкә һәм аны сезгә. Әйдәгез. Осторожно. Менә шунда сугасыз. Один раз только. Апа, молодец. Сабан туйының төп мәйданындагы тамаша халкыбызның борынгыдан килгән гореф-гадәтләренең асылы турында. Ул беренче буразна дип атала. Меңнәрчә артист махсус тегелгән костюмнардан аны театральләштереп күрсәтте. Борынгы бабаларыбызның Идел буена күченеп килүе, кәсепләре, җир эшкәртә башлауы хакында ул. Халкым, без монда урнашабыз. Имән бездә әлегә кадәр нәсел агачы булып санала. Аның көчле, тирән тамырлары борынгы бабаларыбызны, ботаклары һәм яфраклары яшь буынны чагылдыра. Сабан туйның тарихын торгызу кирәклеген Рөстәм Миңнеханов узган ел Саха-Якутиядә якутларның ысак бәйрәмен барып күргәннән соң әйткән иде. Мәйдандагы тамаша бер төркем иҗат коллективының эш нәтиҗәсе. Татарстан рәисе аларга рәхмәт җиткерде. Сабантуй — это традиционный наш самый любимый праздник. И, конечно, давайте аплодисментами поблагодарим всех организаторов этого прекрасного праздника. Хочу еще раз пожелать, чтобы у нас была такая возможность встретиться, поговорить, покушать нашу вкусную еду, пообщаться, поучаствовать в разных конкурсах. И самое главное, берегите себя, будьте здоровы. И сәнсау булыгыз, һәммәгезгә дә рәхмәт. Сабан туйының махсус кунагы Саха-Якутия Республикасы хөкүмәте җитәкчесе Андрей Тарасенко. Республики Якутия. Тугандаш Якутия халкы исеменнән сезне Сабан туйы белән котлыйм. Якутия белән Татарстанның ныклы дуслык җепләре һәм эшлекле элемтәләр бәйли. Ике республикада күп гасырлык мәдәниятен, гореф-гадәтләрен, тарихын саклауга зур игътибар бирә. Сабан туйы һәм ысык бәйрәмнәре безнең дуслыкны һәм бердәмлекне чагылдыра. Казан җитәкчелеге игенчеләргә, кыр батырларына рәхмәтен җиткерде. Рад приветствовать вас на праздничном Майдане. Шин күңелдән барыгызны да Сабан туй белән котлыйм. Балачактан бу бәйрәмне көтеп ала идек. Бүген дә аны шатланып каршы алабыз. Рәсми өлеш тәмамлангач мәйданга көрәшчеләр чыкты. Монда иң көчле бил алышучылар килгән иде. Көрәшчеләр келәме янында халык төрле уеннарда катнашып көч сынашты. Киянтә асып, су ташу, капчык белән сугышу, авыш баганага менү, шүлмәк вату, гер күтәрү барсы да бар. Җиңүчеләр бүләкләр алган. Кызыксындырды. Хатын белән икебез катнаштык, икебез шүлмәкне ваттык. Шул кадәр зур ачык сценаларда спектакльләр уйнап, үзебезнең халкыбызның историясын чыгарып, халкыбызга күрсәтеп, илебезгә күрсәтеп, бик зур матурлык. Безнең КАМАЗларны күрсәттеләр, безнең вертолетный объединениене күрсәттеләр, бүтән бик зур төзелешләрне күрсәттеләр. И бөтенесе, бүтән халык урланып, бик шатланып карады. Казанда Сабан туйы бер юлы берничә мәйданда үтә.
Milli beyramimiz halkımızın milli üzünçəliklərin күрсәтү урыны булуына inandık. Bu yıl şundan da Kolfaq Түбәтәйдән килүчеләр күбрәк иде, халык уеннарда да чират торып катнашты. Димәк, Сабан туе белән кызыксыну елдан ел арта. Ферюзә Мәҗитова, Илгиз Шакуров, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы.